Сәлем, дуслар. Исәнмесез. Әйдәгез әле бер-беребезне кул чабып сәламлыйк әле. Biz sizning bilan bugun qo'llarimizni жылытабыз, tillarimizni жылытабыз, tәннәребезне жылытабыз. Ни өчен? Чөнки siz җырлый белә торган артистлар гына түгел, сөйли белә торган артистларда булырга тиешсез. Менә ни өчен безнең камера, мотор дигәч тә без ничектер үзебезне иркен тотмый башлыйбыз. Ни өчен? Бирегез Дулкынлану. Әйе, дулкынлану башлана. Сезнең тагын нинди хисләр кичерәсез бу вакытта? Йөрәк дөп-дөп башлый, дөп-дөп итәйме? Ни өчен? Курку хисе туа. Әйе. Менә бу без бүген шул дулкынлану, курку хисен без бүген аны ничектер менә бетерергә тырышырбыз, шулаймы? Һәм иң башында безнең очрашуыбызның башында минем сезне тәбрик итәсем килә. Чөнки сез инде җиңүчеләр. Сез сәйләннең беренче чыгарышында катнашасыз. Сезне меңләгән кеше караячак Шаян ТВ каналыннан. Шуңа күрә сез инде мин йолдызлар сүзен бик үк яратмыйм, ләкин сез йолдызлар. Шулай бит? Дөресме? Әйдәгез әле без бүген безнең бүген дәрестә бер-беребезне күрик, иркен тотыйк. Чөнки сез бит артистлар. Үзегезне әзрәк селкетеп алыгыз. Әйе, сезнең русча әйткәндә зажимнар, әйеме? Булырга тиеш түгел. Шулай бит? Әйдәгез әле менә булай итик әле. Алга, артка. Һәм иң башында без сезнең белән хәзер танышып китәбез. Әйдәгез, синнән башлыйк. Минем исемем Камил, миңа 11 яшь. Камил, әйдә әле, син хәзер әзрәк кенә кычкырыбрак әйт әле. Синең монда микрофон булса да, үзеңне сәхнәдә хис ит, яме? Микрофоның юк. Ә сине 18-нче рәттә ишетергә тиешләр. Әйдә әле, Камил. Минем исемем Камил, миңа 11 яшь. Ашыкма, яме? Әйдә әле тагын. Минем исемем Камил, миңа 11 яшь. Афәрин, Камил. Минем исемем Миләүшә, миңа 13 яшь. Миләүшә, әйдә әле арттан кулларны алыйк. Минем исемем, яле? Минем исемем Миләүшә. Миләүшә. Миңа 13 яшь. Миңа 13 яшь. Әйдә әле. Миңа 13 яшь. Яхшы, Миләүшә. Минем исемем Венера, миңа 10 яшь. Венера, әйбәт. Минем исемем Мина, миңа 8 яшь. Менә, минем исемем Әминә, менә киттеме? Минем исемем Әминә, миңа 8 яшь. Әйдә әле. Минем исемем Әминә, миңа 8 яшь. Так, киттек дальше. Минем исемем Амелия, миңа 10 яшь. Амелия, нинди матур исем. Рәхмәт. Минем исемем Рамис, миңа 11 яшь. Әйе. Минем исемем Дилә, миңа 12 яшь. Минем исемем Камила, миңа 12 яшь. 12 яшь. Әйбәт, сез бер тирәдә буласың да, әйме? Әйдәгез әле без сезнең белән беренче күнегүдән башлыйк әле. Беренче күнегүне без артикуляцияга багышлыйбыз. Әйме? Артист җырлаганда, сөйләгәндә, аның авызы, теле әйбәт җылынган булырга тиеш, әйбәт эшләргә тиеш. Һәм без хәзер мин сезне бөек безнең танылган Флора Пахамитова күнегүләрен сезгә, сез аны бәлки белмисездер дә. Ул Мәдәният университетында безгә дәресләр бирә иде сәхнә телендә. Һәм мин сезгә аны бүген күрсәтермен, таныштырырмын. Мәсәлән, өске иренне без хәзер өскә күтәрәбез, аскы иренне аска төшерәбез. Менә эт урлаганда ничек итә булай? Әйме? Менә без хәзер менә шулай итәбез. Әйдәгез әле. Ырны итмибез. Өске иренне өскә күтәрәбез, әйме? Без матурмы? Матурмы без? Юк. Ләкин ул бик файдалы күнегү. Әйдәгез әле. Өскә, аска. Әтешләрне кысабыз. Өскә, аска. Борыннар, күзләр, кашлар безнең селкенергә тиеш түгел. Мәсәлән, без хәбәрләрне караганда, әйме? Хәбәрләрне карарга яратасызмы? Диктор алып баручы ничек сөйли? Аның авызы гына эшли. Әгәр дә аның кашлары, күзләре эшләсә, без хәбәрләрне тыңламый башлыйбыз, без аның битенә карыйбыз. Шулай бит? Шуңа күрә әйдәгез без менә безнең бөтен теге игътибарыбыз авызда гына булырга тиеш. Әйдәгез әле тагын.
Үскә, асқа. Әфәрин. Хәзер менә күз алдыгызга китергез. Сезнең авызыгызда крандаш мәсәлән, әйме? Һәм шул крандаш белән иреннәрдән чыгармыйча, без сезнең белән мәсәлән үз исемнәрегезне язып карагыз әле. Мәсәлән, Миләүшә. Әйме? Миләүшә сүзен язабыз. Хәрефләр зур, кичкенә генә түгел, әйме? Зур хәрефләр һәм крандашны авыздан чыгармыйбыз. Менә шундый трубочка булырга тиеш безнең. Мындай түгел. Әйдәгез әле. Син менә булай ясыйсың. Синең крандашың әллә кайчан инде төшеп китте. Чыгарабыз алга, трубочка ясыйбыз, әйме? Әйдә, мәсәлән, хәзер түгәрәк ясыйбыз. Әйе, иремибез. Буламы? Хәзер әйдәгез без сезнең белән елмаюга күчәбез. Шул күнүгө. Тишләрегез бармы? Бүтәнегезнең. Әйдәгез әле күрсәтик әле тишләрне. Елмаябыз. Ныграк. Бер-беребезгә карыйк әле, елмайык әле. Кәефләрегез дә күтәрелер. Әйдәгез. Башта иреннәрне кертәбез эчкә. Елмаябыз. Сизәсезме, кан ничек йөри башлады менә монда? Менә кайберләрегезнең битләрегез кызыл булды. Синең әлегә ак төстә. Ягыз. Елмаябыз. Хәзер без менә тешләр белән менә булай әйтәбез. Ныграк тешлибез. Яхшы. Аны 10 тапкыр эшләргә кирәк. Яхшымы? Хәзер без сезнең белән телгә күчәбез. Телләрегезне күрсәтегез әле. Юк, алай түгел. Менә булай. Күрсәттек. Әйдәгез әле менә бу камерага карап, битенебез бергә. Әйдәгез әле. Итик әле. Мин сезне ишетмим, әйдәгез. Тагын әйдә, тортам хәзер үзем. Кил дә. Менә. Әйдә әле син. Камилә. Миләүшә. Вот. Әйе. Хәзер без телне өскә, аска, әйме? Аска, борынга тиябез. Бәлки монда рекорд Гиннестагы балалар бардыр. Менә булай өскә, әйдәгез борынга тиябез. Аска. Тартабыз телләрне, тартабыз. Әйе. Хәзер без телләрне шәйнибез. Имештер безнең авызыбызда, мәсәлән, синең Камил авызыңда нәрсә була? Минем мәсәлән суган, ә синең Алма. Кишер. Каяр. Синең лимондыр. Әйме, син миңа әйткән идең, син лимон яратасың ашарга. Әйе, синең? Груша. Груша, синең? Кишер. Апельсин. Алма, тагын алма. Әйдәгез әле алмаларны, суганнарны, лимоннарны шәйнәп алыйк әле. Шәйнәп күрсәтик әле. Ә без телне шәйнибез ул вакытта. Телне өскә бөгәбез, аска. Әйдәгез. Тәмлеме сезнең? Яшелчәләр, лимон тәмлеме? Әйе. Әйдәгез әле аркаларыбызны туры тотыйк әле. Әйе. Миңа да үземә дә искә төшерергә кирәк аны. Шәйнибез. Телләребезне җылытабыз. Буламы? Хәзер менә булай әйтәбез. Иреннәребезне бушатабыз. Менә. Әйдәгез. Телне имештер йотабыз артка. Әгәр дә сез бу күнүгүне дөрес ясыйсыз икән, эшлисез икән, сезнең авыз ачылырга тиеш. Имештер менә йоклыйсы килә. Менә шундый ярак. Хәзер әйдәгез әле телне артка. Йоттык. Тагын. Йоттык. Тагын. Әфәрин. Бармадыгызмы? Бармадыгызмы? Әйдәгез, без хәзер сезнең белән тавышка күчик. Күчәбезме тавышка? Менә паровоз дулаганда ничек итә? Әйме? Әйдәгез әле без хәзер бергәләшеп
Міне, мұндай күшлі тауышны шығарабыз. Әйдәгіз. Мен сізді нашар ишітем тағын. Стоп. Әмі ләкин бұл күні ясый башлағанда түгіл. Нешек сұлышын алабыз біз? Сіз бетенді жыршылар. Сіз мені үйретіңіз. Нешек? Әлбәтті, іш білен оларға керек. Сіз біріншіден сіздің хауа жетмей. Әйме? Тауышығыз ишітілмей. Шуңа көре әйдәгіз біз нешек сұлайбыз? Ішке алабыз сұлышыны. Әйме? Siz cevap verəsiz. Kamil. Kamil, sen gine, özün gine. Sen bit, yirkiş, eydəli. Atsı tavuşlarınız pek motor yankırı bugün. Hazır eydəgiz, mine bu avazlarga, hazır biz bik қызық күнігі ясайбыз. Мәселен, ми, мө, му, мы, әйме? Мы. Әйдәгіз кеттік. Қазір міне bu яққа. Сіз анарсың жауап бересіз. Біз неше кетеміз? Ми, мы, мө бар бітәлі. Ми, мө, му, ма, мо, мы. Әйдәгіз әлі? Сіз башлайсыз. Кеттік. Ми, мё, му, ма, мо, мы. Әйдәгіз, здри, здре, здра, здро, здру. Кеттік. Здри, здре, здра, здро, здру. Тағын. Здри, здре, здра, здро, здру. Тағын. Здри, здре, здра, здро, здру. Әфәрин. Неше көзіңізді қиыстасыз? Әйдәгіз әлім. Кеттік. Алға, артқа. Әйме? Сулайбыз. Желкелерімізді көтердік. Әйдәгіз көтерік. Міне бұлай көтерік. Тағын көтереміз. Асқа түшіреміз. Тағын үске көтереміз. Қан юри. Сезесіз ме? Асқа түшіреміз. Міне сәхнеге шығар алдынан міне бұлай айтабыз. Қан жүрсін. Бармақларымызны жылытабыз. Елі көрсетәлі. Жылы ма сенің? Менің салқын, сенікі жылы. Әйде, жылытабыз. Әйде. Қазір, міне көз алдығызда кетіріңіз сіздің қолларыңызда теннис тубы, әйме? Хәм сіз міне шул теннис тубын оларға жібересіз. Олар тұтарға тиіш. Хәм онарсың олар сізге аны жіберелер. Әйме? Не үшін? Мәселен, сәхнәдә сөйләгәндә, жырлағанда юқтыр, енді сөйләгәндә сүзләр тамашашыға барып жетерге тиеш. Ми, мы, ма, мо. Кеттік? Ми, мы, ма, мо. Тағын, сіздің тубығыз міне мұндағына тұқталып қалды. Тағын, әйдәгіз? Ми, мы, ма, мо. Сіз? Ми, мы, ма, мо. Тағын? Ми, мы, ма, мо. Қазір зи. Зи, зе, за, зо. Кеттік? Зи, зе, за, зо. Зи, зе, за, зо. Бри. Кеттік? Бри, бре, бре, бра, бра, бро, бро. Бро. Кіпти, кіпте, кіпта, кіпто. Әйдәгіз? Кпти, кпте, кпта, кпто, кпту. Сіз? Кпти, кпте, кпта, кпто, кпту. Қазір біргеләшіп, әйдәгіз? Кпти, кпте, кпта, кпто, кпту. Тағын? Кпти, кпте, кпта, кпто, кпту. Әфәрин. Сіз театрға еріге яратасыз ма? Ғабдулла Тоқаев нешеге айтты? Театр яқтылыққа нұрға илді. Әйе, театр яқтылыққа нұрға илді. Қойсы театрларын яратасыз? Қойсы театрларға ерейсіз? Спектакльлерін, ненде яратқан спектакльлеріңіз бар? Артистлар? Әйе? Сүнген йылдызлар. Әйдәгіз әлі біз
дәрестә түгел, менә кулларны күтәрмичә җавап бирегез, иркен җавапларны бирегез. Асыл кыш. Асыл кош, Сүнгән йолдызлар. сүнгән йолдызлар. Кәрим Тинчурин театрында. Мәхәббәт ФМ. Мәхәббәт ФМ, әйе, тагын Әкият. Әкият. Күршәк театрындамы әкиятләр? Әкият театрымы? Әкият театры тагын. Көтәм син. Көтәм сине. Зәңгәр шәл. Зәңгәр шәл. Нинди сезнең яраткан артистларыгыз бар? Эмиль Талипов. Эмиль Талипов. Ул минем курсташым Эмиль Талипов. Ул бик сәләтле артист чыннан да. Тагын Гүлнар Гатина. Гүлнур Гатина, ул Сөембикәдә, әйме, опера театрына йөрисезме? Сөембикә спектаклендә катнаша. Гүлнур Гатина бик матур тавышлы. Менә бит ул җырчы актриса, әйме? Ул бит опера театрында уйный. Анда бит җырларга да, уйнарга да кирәк, дөрес бит? Шуңа күрә актерлык осталыгы ул сезгә тормышта да сезгә бик, минемчә, ярдәм итәр. Сезнең бәлки берәр нинди сорауларыгыз бардыр миңа? Мине бар. Әйе. Мин инде бөтен кешегә ул сорауны бирәм. Һәм бөтен кешенең ул сорауына җаваплары төрлечә була. Дулкынлауны ничек бетерергә? Мин сәхнәгә чыгар алдыннан Бисмиллахир-рахманир-рахим дип әйтәм. Сез әйтәсезме андый сүзләрне? Әйе. Хәзер сулышны аласыз. Чыгарасыз. Осанка. Аркабызны туры тотабыз да. Һәм сез сәхнәгә чыгасыз. Тамашачы сәхнәгә чыкмый. Сез сәхнәгә чыгасыз. Сезне карыйлар. Сез ул җырны беләсез. Сез ул җырны үзегезчә өйрәндегез. Сез аны 100 тапкыр укытучыгыз белән җырладыгыз. Сез аны беләсез. Шуңа күрә менә мин сәхнәгә чыгам. Мин сезне яратам, тамашачыларны. Һәм әлбәттә ул мәхәббәт сезгә кайта. Һәм сез дә мине бик яратасыз дип, менә сәхнәгә Бисмиллахир-рахманир-рахим дип чыгасыз. Менә минемчә бу минем сезгә ничек дип әйтим, тәкъдимем. Менә шулай итәргә. Әйе, тагын нинди сорауларыгыз бар? Гүзәл апа, яхшы җырчы, ул нинди җырчы? Минемчә, яхшы җырчы ул сәхнәдә менә җырлы, мәсәлән, җырлаганда ул җырны ничек дип әйтим, сөйләргә тиеш. Җырның җыр ни турында ул тамашачыга аны җырлап бирергә тиеш, менә сөйләп бирергә тиеш. Җырның эчтәлеген һәм үз карашын шул җырга ул безгә аны җырлап күрсәтергә тиеш. Аның үз варианты булырга тиеш. Әйме? Әлбәттә, әгәр дә ул инде мәсәлән ретро җырны җырлый икән, мәсәлән, шул Илһам абыйның я Әлфия апаның җыры булса, мәсәлән, ул начаррак җырларга тиеш түгел. Ул аны я әйбәтрәк җырларга тиеш, я җырларга тиеш түгел сәхнәдә, минемчә. Сәхнәгә чыктың икән, эшлә сәхнәдә. Син сәхнәдән тирләп чыгарга тиешсең. Әлбәттә, ул теге ялтырап торырга тиеш түгел, сәхнәдән күренергә тиеш түгел. Әмма ләкин син эшләргә тиешсең. Гади менә тамашачылар уйламасыннар. Артист, нәрсә инде ул артист? Алар эшлиләрмени? Андый фикер булырга тиеш түгел. Артист сәхнәгә чыгар алдыннан бик күп үз өстеннән эшләргә тиеш. Шулай ул, әлбәттә, матур булырга тиеш. Әйеме? Чөнки сезгә бит карыйлар. Сездән үрнәк алалар. Шулай бит. Шуңа күрә, менә минемчә, әлбәттә инде менә җыр башкарганда җырның эчтәлеген аңлатырга тиеш җырчы. Аны алайса син ни өчен сәхнәгә чыктың? Һәм сезне истә калдырырга тиешләр. Менә мин сәхнәгә чыктым, мине истә калдырырга тиешләр. Сезнең яраткан җырчыларыгыз кемнәр? Әлфия Абзалова. Әлфия Абзалова, әлбәттә. Ул бик матур җырлый. Минемчә, ул сәхнәдә үзен бик иркен тота. Шулай бит? Бик иркен тота үзен, һәм аның тавышы үзенчәлекле, бай тавышы. Әйе.
Һәм менә бит без аны хәзер гел искә төшерәбез, истә тотабыз Әлфия апаны. Тагын нинди җырчыларны беләсез? Шәрипҗанова. Алина Шәрипҗанова, Илһам Абушакиров. Илһам Абушакиров. Әйе, Гүзәлә Пауразова. әйе. Ә мәсәлән, Алина Шәрипҗанова ни өчен сиңа ошый? Минемчә, аның тавышы шундый көчле. Көчле. Ул үзенең җырына багышлана һәм ул турында сөйли, ничектер шул җырга костюмны ничектер сайлый белә. Китерә. Һәм ул минемчә Алина инде, мин аны әлбәттә бик яхшы беләм, сез дә аны бик яхшы беләсез. Ул үз юлын тапты. Ул үзенчәлекле. Менә сез дә үзенчәлекле булырга тиешсез. Сезнең тавышыгызны таный белергә тиешләр. Шулай бит? Бәлки сез җырчы булмассыз да, бәлки сез артистлар, актерлар булырсыз, бәлки сез сәхнәдә актерлар булырсыз, уйнарсыз театрларда, я радиоларда эшләрсез, бәлки телевидениедә, бәлки сез Шаян ТВ каналында эшләрсез. Шаянны карыйсызмы? Ошыймы сезгә? Ә яраткан тапшыруыгыз нинди? Сөйлә тиздән, әйме? Нинди яраткан? Мультфильмнарны карыйсызмы? Сез инде хәзер әлбәттә зур, сезгә мультфильмнар бәлки кызык та түгелдер. Ләкин зурлар да бит, өлкәннәр дә мультфильмнарны карарга яраталар. Мин сезгә хәзер подсказка ясыйм. Sabab? Щенячий патруль. Әйе, анда нинди бар безнең Скай, әйе, Мэр Гудвей, Скай, Батыр. Әйеме? Тагын кемнәр бар? Анда әле теге кыз бар, Кейти. Әйе, әфәрин. Әйдәгез әле без хәзер сезнең белән русча әйткәндә раскрепостимся, әйеме? Һәм бер-беребезгә карап маймылланып алабыз. Ул бик файдалы күнегү. Без аны театрда укыганда да бу күнегүләрне ясадык. Аны сезгә бик ярдәм итәр. Әйдәгез әле сез 8 кеше бер-берегезгә карап, барлыгыз әле бер-берегезгә. Һәм башлыйбыз, мәсәлән, син күрсәтәсең, ә син көзгө, әйме? Менә син көзгө һәм син көзгө. Син, мәсәлән, булай әйткәндә, син аны кабатлыйсың. Әйме? Әйдәгез киттек. Сезнең мордочкаларыгыз кызык булырга тиеш, төрле булырга тиеш. Әйдәгез басабыз. Бер-берегезгә карап киттек. Әйдәгез бер-берегезгә карагыз. Сез бит көзгө. Сизәсезме, шиксез ояласыз. Оялмагыз. Телләрне күрсәтәбез, борыннарны күтәрәбез. Әйме? Әйдәгез, алмашынабыз. Хәзер бу як күрсәтә, икенче як. Сиркетеп алыгыз әле үзегезне. Ну, телисез икән, әйдәгез кулларны катнаштырыгыз. Әйдәгез кул чабый. Ул әзрәк кенә без сезнең белән экранда, эфирда маймылланып алдык, әйеме? Рәхәт бит? Рәхәт? Әйе. Безнең очрашуыбыз ахырына якынлаша. Сезнең исегездә берәр нәрсә калдымы? Әйе, Гүзәл апа, калды. Калды. Яхшы, димәк, сәхнәгә чыгар алдыннан без ни эшлибез? Сәхнә артында, я өйдә. Әйеме? Ни эшлибез? Беренчедән без кулларны җылытабыз. Тәннәребезне җылытабыз, әйеме? Менә җилкәләрне айруча, әйеме? Тавышны җылытабыз, әйеме? Ничек җылытабыз без аны? Әйеме? Брибреларны әйтәбез. Сулышны ничек без алабыз? Җилкәләрне күтәрмибез. Сулышны эчкә алабыз. Әйе. Тагын сәхнәгә чыгар алдыннан без ничек чыгабыз? Сулышны алдык, чыгардык. Мин тамашачыларны яратам, тамашачы мине ярата. Ул җырны мин бик яхшы беләм. Шул ук сөйләндә катнашканда
ул сезнең өчен бәйге булмасын. Ул бәйге түгел. Менә бу минутны яратыгыз, истә калдырыгыз, рәхәтләнеп җырлагыз. Шулай бит? Менә ул бәйге түгел. Сезне карыйлар, сезне беләләр. Сез бик матур, сез яшьләр, сез җырлый беләсез, сез сөйли беләсез. Чөнки сез сәйләндә катнашасыз. Әйдәгез әле, кочакланышып, бергә беренчедән без сезнең белән кочакланышабыз. Әйдәгез. Әйдәгез, кәбестә. Әйдәгез әле. Әйдәгез тагын. Әйе, һәм бер-берегез белән кочакланышып алыгыз әле, уялмагыз. Әйдә кочакланышабыз. Әйдәгез. Уяласызмы? Ярар. Әйдә кочакланышабыз. Уңышлар телим сезгә, балалар. Әйдәгез әле әзрәк кенә ачык әле, без бит телевидениедә. Онытмыйбыз, менә бит камера. Камерага эшләй белергә кирәк. Пока-пока!